Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Татарстанда коронавирус белән хәл катлаулана бара, хәзер сүз кайбер шикләүләренә кире кайтару турында бара. Моңа авыручыларның саны атна сайын 10%-ка артуы сәбәпче. Сәламәтлек саклау өлкәсе гадәттән тыш режимда эшләргә мәҗбүр. Хәзер Әлмәт, Биектау районнарында өстәмә ковид госпитальләре дә ачыла. Шул ук вакытта прививка ясатучыларның саны тәүлегенә ни өчен 1500-дән дә артмый. Бу хакта Руслан Хыснудинов. Вот эта пациентка лежит на кислороде, она достаточно тяжелая, тоже с очень большим поражением. Яршалының 5-нче хастаханасында хәзер 380 пациент коронавирустан дәвалана. Арада яшьләр күп, өлкәннәр дә бар. Шулай да күпчелек 40 тирәсендә дәваланып чыккан кешеләр урынына яңаларын салалар. Реанимация бүлегендә дә буш урыннар юк. Процент поражения араларына күп. 60%-тан башлана и үскә менеп китә. Хәлләре авыр инде аларның. Бүген Роспотребнадзор хәлнең республика буенча авыр булуын раслады. Эпидемиологическая ситуация. Эпидемиологик хәл соңгы 4 атнада катлауланганнан катлаулана. Бу безне борчый. Коронавирус белән авыручылар саны атна сайын 10% арта. Рост числа заболевших уже в течение последних 4 недель. Система здравоохранения работает. Сәламәтлек саклау өлкәсе гадәттән тыш режимда эшли, хезмәткәрләрнең бер генә секундта вакыты юк. Медицина белгечләре көчләреннән килгәнне башкарырга тырыша. Медицинские работники делают все, что в их силах. Вирус таралу сәбәпле Идел буе округының берничә төбәгендә шикләүләр кертелде. Инде күрше Удмуртиядә күргәзмә театрларга һәм кинозалларга QR-код белән генә керергә мөмкин. Киләсе атнада республика штабы Татарстанда нинди шикләүләр кертәчәген хәл итү өчен комиссия утырышына җыелачак. Я думаю, что на следующей неделе мы будем... Бездә дә мондый фикерләр бар. Кемнәр күбрәк авырый, киләсе атнада җинтекләп карыйбыз. Хәлне анализларга кирәк. Карарлар шуннан чыгып хәл ителәчәк. Чтобы посмотреть, какие группы чаще всего болеют. Шул ук вакытта республикада прививка ясатучылар саны тәүлегенә 1500-дән артмый. Җәй айларында ул 18 меңгә җиткән иде. 60 яшьтән өлкән кешеләрнең 3тән 1 генә прививкала. Үземдә ясаттым. Сахар диабет белән авырсам да, ясатырга кирәк, ансыз булмый. Бөтен ил белән, бөтен дөнья белән без аны җиңмәсәк, җиңгә булмый. Много всплеска негативной информации. Медицина белеме булмаган кешеләр социаль челтәрләрдән прививканың зыяны турында фикер алыша. Үзләре белмәгәнне кешеләргә сөйли. В соцсетях, что почему это не надо делать. Татарстанда хроник авырулары булучыларда, студентларда прививка ясатырга ашыкмый. Тырышабыз чыгарга, арын белән сөйләшергә, презентацияны ясыйбыз. Вузларда специальный командалар бар, кем студентлар белән сөйләшә аның турында. Ну, яшь студентлар, алар уйлыйлар, аларга ковид тимәс. Татарстан хастаханәләрендә хәзер 4500 кеше коронавирустан дәвалана. Республикада өстәмә ковид госпитальләре ачыла башлады. Альметьевский районда без ачтык бер временный инфекционный госпиталь. Хәзер Высокая гора, центральный район больницы ачабыз. Республиканың 10 мәктәбендә 26 сыйныф укымый, вазгыятны ОРВИ белән грипп катлауландыра. Бер атна эчендә 27 мең кеше авырый башлаган. Хәзер грипптан да вакцина ясатырчыр. Бүген мөмкинлектән Владимир Жаворонков та файдаланды. Руслан Хыснудинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Россиядә дә коронавирустан үлүчеләр саны арта бара. Бүгенге пандемия башланганнан бирле иң зур күрсәткеч теркәлгән тәүлек эчендә 887 кешенең гомере өзелә. Татарстанда үлүчеләр 3 кеше, 66-79 яшьлек хатын-кызлар һәм 62 яшьлек ир кеше. Узган тәүлектә ил буенча тагын 24522 кешегә коронавирус диагнозы куелган. Бу кичәге белән чагыштырганда 600 кешегә артыграк. Татарстанда 63 яңа очрак. Узган тәүлектә республикада 25 кеше әлеге авырудан савыккан. Татарстанда бүгенге 1 миллионда 84 меңнән артык кеше коронавируска каршы прививка да ясатты. Шуларның 954 меңгә якыны икенче дозасын да алган. Искесен яптылар, яңасын ачтылар. Бүген Югары Ослан районында Зөя елгасы аша салынган күпердән машиналар йөри башлады. Аның ачылышын автомобиль йөртүчеләр 2 елга якын көтә. Чөнки күпер М7 трассасының бер өлеше булып тора һәм моннан тәүлегенә 20 меңгә якын машина уза. Моңарчы файдаланылган күпер 1996 елда ук төзелгән була һәм барлык таләпләргә дә җавап бирми. Хәзер аны төзекләндерәчәкләр. Яңа күпер буенча беренче булып зур йөк машиналары үтә. Аларны игътибар белән төзүчеләр күзәтә. 2 ел дәвам иткән төзелеш тамам. Бу вакыйганы һәммәсе зарыгып көткән. Достойно выглядит. Яңа күпер ышанычлы күренә. Ниһаять бөкеләрдән арыначакбыз. Ждем дальнейшего завершения всего объекта. Зөя елгасы аша салынган күпер 2019 елның августында төзелә башлады. Ул имин һәм сыйфатлы юллар ил күләм проекты буенча сафка бастырыла. Күперне төзү 4 миллиард сумга төшкән. 2 ел эчендә без
һәйкәлен көпірін түзедік, подходларын түзедік. Қайдар 392 метрлік көпір болды бұл, һәм 7 километрлік подходлар. Тағын біз мұнда освещение қойдық, барьерное ограждение. Күпер иң заманча материаллардан түзелгән 400 эшче, 100-га якын махсус техника җәлеп ителә. Сул яктагы иске күпер исә 1996 елда төзелгән була. Аның озынлыгы да 400 метрга якын. Бүгеннән әлеге күперне яптылар, һәм инде аны төзекләндерергә дә кирешәчәкләр. Состояние моста уже аварийное. Иске күпер хәзер авария хәлендә, аның конструкцияләрен алыштырырга яки ныгытырга кирәк. Бик җаваплы эш. Достаточно много очень тонких работ и ответственных. Барлык эшләр төгәлләнгәннән соң Зия елгасы аша 4 полосалы күпер булачак. Ул республика өчен аеруча мөһим санала, чөнки биредән көненә 20 меңгә якын машина уза. 4 полосалы күперне 2023 елда кулланышка тапшырырга җыеналар. Югарыслан районыннан Илгиз Шәкүров, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә килде. Президент монда Экспо 2020 халыкара күргәзмәсендә катнашты. Дубайда узучы чараның темасы акылны берләштереп киләчәккә йөз тоту бирде. Рөстәм Миннеханов Россия павильоны ачылышында катнашты. Президент глобаль мәсьәләләрне чишүдә ясалма интеллектны куллану дип аталган дискуссиядә дә була. Бу технологияләрне бизнес проектларда һәм Иннополиста куллану ысулларын тәкъдим иттеләр. Ясалма интеллект экология мәсьәләләрен хәл итү, әйләнә-тирәне күзәтү мөмкинлеге бирә. Гомумән күп тармакларда сыйфатлы үзгәрешләргә китерергә мөмкин дип билгеләп үтте президент. Премьер-министр Алексей Песошин бүген хөкүмәт йортында Таиланд корольлегенең Россиядәге илчесе Сасиват Вонгсин Сават белән очрашты. Нефть химиясе продукциясен Таиланд базарына чыгару турында сөйләштеләр. Мәгариф өлкәсендәге хезмәттәшлек турында да сүз булды. Студентлар һәм мөгаллимнәр алмашу, фәнни стажировкалар күздә тотыла. Шулай ук туризм һәм авыл хуҗалыгындагы уртак эшчәнлек юллары да каралды. Татарстанның өстенлекле үсеше территорияләрендә яңа заводлар ачылачак. Бүген премьер-министр Алексей Песошин гаризаларны карауына комиссия утырышын уздырды. 5 инвестиция проектын хупладылар. Алар Ярчаллы белән Яшел Үзәндә урнашачак. Комиссияга бүген 6 проект тәкъдим иттеләр. 5-се Ярчаллы, 1-се Яшел Үзәннән. Аларның авторлары Тасы резидентлары. Безнең икенче проект бу Бакырдан профильләр ясау. Кеше санын предприятиедә 64 кешегә җиткерергә исәплибез и инвест проект 363 миллион булачак. Ярчаллы резиденты булган катыргы кагаз җитештерүчеләр киресенчә проект мәйданын кичерейтмәкчеләр. Төзелеш материалларына бәя арту сәбәпле планны яңадан карарга мәҗбүр булалар. Бүтән акча фундаментка китеп бетте. Хәзер без бәләкәй генә бумагоделательный машина ясыйбыз. Анарысын 4 елдан соң планируем зурысын аларга. Ит тарткыч микродулкынлы мич, электр чәйникләре җитештерүче резидентлар Ярчаллыда 3 ел эшләй, егәрлекне 100% файдаланырга исәпләре. Мы видим темпы нашего развития. Без кыска вакыт эчендә кечкенә предприятиедән үсешкә чыга алдык. Җитештерү күләмен арттырабыз. Хәзер 64 кеше эшли, штат тартачак. Базарга күбрәк продукция чыгарырга ниятлибез. И плановых показателей. Эшмәкәрләр өстенлекле үсеш территорияләрендә эшләүнең өстенлеген таный. Я вообще считаю, что это изюминка инвестиционного климата Республики Татарстан. Бу Татарстанның инвестицияләр тармагының үзенчәлеге, мондый шартлардан күбрәк файдаланырга кирәк. Барса да җиңел башкарыла, кыенлыклар тумый. Премьер-министр Алексей Песошин өстенлекле үсеш территорияләренең солым мөмкинлекләрен күбрәк куллану кирәклеген ассызыклады. Бүген гомуми инвестицияләр күләме 7 миллиард сумнан арткан 5 проектны хупладылар. Исходя из рассмотренных проектов, проектларның техник икътисади күрсәткечләре яхшыруын күрәбез. Инвестиция күләме арта, өстәмә эш урыннары да булдырыла. 4 проекта получили положительное заключение комиссии. Бу проектлар буенча 8000 эш урыны булачак. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Федераль үзәк яңа мәктәпләр төзелешен субсидияләү буенча гаризалар кабул итүне туктаткан. Әлеге программага 43 төбәк кенә керә алган. Татарстан нигә өлгерми кала? Бу турыда Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Әлмәт районында 120 гаиләгә социаль ипотека программасы буенча төзелгән йорттан фатир ачкычлары тапшырдылар. 18-е ятимлектә үскән кешеләр, алар фатирны махсус дәүләт программасы буенча ала. Быел 636 ятимгә фатир биреләчәк. Бу йортта шулай ук бюджет тармагы хезмәткәрләре, нәтиҗәләр дә яшәячәк. 15 катлы өйнең төзелешен дәүләт торак фонды финанслый. Фатирларга бүген үк күреп яши башларга була. Сантехника, электр плитәләре дә урнаштырылган. Янгын чыгу куркынычы турында хәбәр итә торган җайланма да бар. Ишек алды да төзек. Киләчәктә без тагы төзергә планлаштырабыз. 4 дом
һәм 300 квартир тагы проектироваться ителә. Аларны тоже киләчәктә кулланышка тапшырабыз. Бүген Россиядә армиягә көзге чакырылыш башланды. Татарстаннан хәрби хезмәткә 3000-нән артык егет алыначак. Бу хакта бүген журналистларга хәрби комиссар Сергей Погодин хәбәр итте. Армиягә чакырылучыларның 37% коры җир гаскәрләренә, 14% милли гвардиягә, 11% ракета гаскәрләренә китә, ә инде тагын 11% хәрби диңгез флотында хезмәт итәргә тиеш. Егетләрнең барысында ковидка тикшерәчәкләр. Сергей Погодин билгеләп үткәнчә, Татарстанда көзге чакырылыш вакытында ришвәтчелек очракларын булдырма буенча эштә алып баралар. Башкада киңәш бирү үзәге ачылган, армиягә чакырылучылар һәм аларның әти-әниләре анда мөрәҗәгать итә ала. Призыв граждан на военную службу. Армиягә чакырылучылар хәрби частьларга коронавирус алып килергә тиеш түгел. Медицина постларында булачак солдатларның тән температурасын даими үлчәп торачаклар. Кулларны антисептик белән эшкәртү мөмкинлеге бар. Армиягә алынучыларның тән температурасы 37-дән югары икән, хәрби комиссариатларга кертмибез. Граждане с температурой тела выше 37 градусов в военный комиссариат, призывные и сборный пункт не будут допускаться. Бүген халыкара өлкәннәр көне Татарстанда яшәүче 4 миллионга якын кешенең 962 меңе пенсионер. 10 көннең дәвамында алар өчен төрле чаралар каралган. Кайбер музейларга бушлай керергә һәм спектакльләр карарга да мөмкин. Аерым бер бассейн, тренажер залларында да пенсионерлар өчен акцияләр оештырыла. Кайбер сәүдә шелтәрләрендә ташлама вәгъдә ителәләр. Билгеле бер мунча һәм чәч тарашханәләрдә бушлай хезмәттә күрсәтеләчәк. Октябрьнең 1-нче 10 көннегендә өлкәннәр өчен социаль мәсьәләләр буенча кайнар линия телефоны да эшли. Аның номерлары экранда. Республикада яшәүче өлкәннәрне премьер-министр Алексей Песошин тәбрикләде. Хөрмәтле ветераннар, Татарстан хөкүмәте һәм шәхсән үз исемемнән сезне халыкара өлкәннәр көне белән котлыйм. Сезнең буын туган республикабыз үсешенә үзенең көндәлек намуслы хезмәте белән зур өлеш керткән кешеләр. Татарстанның Россиядәге даими үсештәге төбәк булуында ролигыз бик зур. Без сезгә бик рәхмәтле. Үзегезгә һәм якыннарыгызга күңел тынычлыгы, ныклы сәламәтлек, иминлек һәм муллык телим диелә хөкүмәт җитәкчесе котлавында. Казан мэры Илсур Метшин бүген Ратушада шәһәрнең ветераннары иҗтимагый оешмасы активистлары белән дә очрашты. Анда сәламәтлек саклау тармагындагы ил күләм проектларның гомер озынлыгын арттырырга мөмкинлек бирүен ассызыкладылар. 10 ел элек уртача гомер озынлыгы 69 яшь булса, хәзер ул 76. Аны 80 итәргә планлаштырабыз, диде Илсур Метшин. Әлеге очрашуда шулай Казанда патриотик тәрбия музей комплексы ачылачагы һәм Михаил Девитаевка һәйкәл куелачагы турында да сөйләштеләр. Һәйкәл өчен хәзер урын сайлана. Моннан тыш ветераннар советы Сеченов урамына күчәргә һәм үз сайтында эшләтеп җибәргә тиеш. Татарстан журналистлар берлегенең ветераннар советы оешуга 30 ел. Бүген алар 2 бәйрәмне бергә билгеләп үтте. Журналистлар йортында очраштылар. Кайбер хезмәттәшләрен өйләренә барып кутладылар. Минвәгый Зәйнетдинов лаеклы ялга чыккач та язуын дәвам итә. 2002 елдан бирле 6 китап чыгарган. Бүген эзләп тапкан бәхетле исемлесен журналистлар берлеге рәисе Илшат Аминовка да бүләк итте. Менә 6 китап чыгардым. Минвәгый Зәйнетдинов 60 ел гомерен журналистикага багышлаган. Район газетларында, сыңыннан Татарстан радиосында эшли. Аның бай эчтәлекле тапшырулары хәзер фондларда саклана. Эзләнү, нидер үзем өчен яңалыклар табу, укучыларны сөендерү шул табышларым белән бит. Шул мине һәр вакытта канәгатьләндерә торган иде. Пусть сегодняшняя встреча станет радостной предтечей. Журналистлар йортында җыелган ветераннар лаеклы ялда да актив булучылар. Без эшләгән чорлар авыр елларга туры килде. Шулай да һөнәребезгә тугры калдык диләр. Ветераннар советы гел журналистлар союзының актив эшли торган бер өлеше булды. Ветераннар үзләре дә бик актив эшләделәр һәм бүгенге көндә дә шулай. Аларның менә өйләре иде монда, гаилә менә туганнары монда иде. Журналистика хәзер яңа ступеньга күчте инде. И аны хәзер поддержать итәргә зарплата ягыннан да, социальный ягыннан да бик кирәк иде. Исән сау булыгыз, авырмагыз, узак еллар яшәгез. Ветераннар өчен икеләтә бәйрәм, өлкәннәр көнендә билгеләп үтәләр. Аларны журналистлар берлеге рәисе, Яңа гасыр телерадио компаниясе җитәкчесе Илшат Аминов котлады. Барысына да бүләкләр әзерләнгән. Легендалар дип әйтәм, чөнки алар барысы да безнең журналистикага зур өлеш керткән кешеләр. Алар ул чакта эшләгән, ул чакта сүзнең бәясе икенчерәк, хәзерге бәягә караганда ул чакта бит инде авыррак эшләргә һәм аның даны да күбрәк. Шуңа күрә без алардан өйрәнәбез.
Кайбер кешеләр бездән дә иреннәр дип ышанам. Очрашуга килә алмаган ветераннарга бүләкләрне өйләренә илтәчәкләр. Шулпан Касымова, Ишат Мөхәммәтов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Камал театрында яңа сезон башланды. Бу минутларда сәхнәдә аны елда ача торган Зәңгәр шәл спектакле бара. Артистларның сезон башланыр алдыннан үти торган күркәм гадәтләре дә саклана. Алар ел сайын татарның танылган шәхесләре һәм мәрхүм хезмәттәшләре каберен зиярат кыла. Камаллылар иң беренче булып дахи татар шагыйре Габдулла Тукай кабере янына килде. Күңелләрендә моңсулык, шул ук вакытта горурлык хисе. Бөек милләтнең бөек шәхесләрен хөрмәтләп искә алу, алар рухына дуга багышлау инде озак еллар дәвам итә торган күркәм гадәт. Тукайдан ерак түгел танылган режиссер Марсель Сәлимҗанов, татарның беренче хатын-кыз артисты Сәхиб Җамал Гыйззәтуллина Волжская, милли театрга нигез салучыларның берсе Габдулла Кариев җирләнгән. Мәрхүмнәрне искә алабыз, безгә хәтле эшләгән, аларның рухларына дуга укыйбыз, аларны искә алып, аларның традицияләрен искә төшерәбез, сакларга тырышабыз. Сезон ачылганда һәм сезон ябылганда биредә җирләнгән бөтен коллегаларыбызның барып хәлләрен белеп, каберләрен чистартып, аларга чәчәкләр куеп һәм дугалар уку белән тәмамлана торган иде. Менә бу каберстан иң тәэсирле, иң көчле вәгазчы, менә вәгаз шушы булыр. Менә шулай каберстанга килүебез üzülмәсен. Танылган татар драматургы Туфан Миңнуллин белән аның хатыны Россия һәм Татарстанның халык артисты Нәҗибә Ихсанова да яңа татар бистәсе зиратында җирләнгән. Театрның элеккеге директоры Шамил Закиров кабердә шушында. Артистлар аны яратып, ул безнең театрның әтисе дип атый. Минем күңелем шат ни өчен, чөнки бу ел без Шәрык клубын ачып җибәрдек. Марсель абыйның, Рәшидә апаның, Шамил Закировның хыяллары менә тормышка ашты. Минемчә менә аларның рухлары шат. Бүген Зәңгәр шәл спектакле белән театрда 116-нчы сезон ачыла. Мәрхүмнәр рухына дуга кылып каберләренә чәчәк салганнан соң, Камал театры артистлары тамашачы каршына чыгарга әзерләнергә кайтып китте. Гөлназ Мирхәлилова, Шулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан журналистларының остазы, КФУның милли һәм глобаль медиа кафедрасы мөдире Васил Гарифуллин 60 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Аны котларга Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев һәм Татарстан журналистлар берлеге рәисе Илшат Аминов килде. Васил Гарифуллин Россиянең югары профессиональ белем бирү өлкәсенең мактаулы хезмәткәре, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, филология фәннәре докторы, профессор. 35 ел Казан университетында эшләү дәверендә Васил Захит улы дистәләрчә буын журналистлар әзерли, һәр шәкерте белән уртак тел таба, әтиләрчә яхшы сүзе белән иҗатка да илһамландыра. Без дә Яңа Гасыр каналы коллективы исеменнән аны олы юбилей белән котлыйбыз, сәламәтлек, озын гомер телибез. Алтын кебек кадерле көмеш, Казанның төзелеш көллияте студенты һөнәри осталык буенча Евроскилс чемпионатында 2нче урынны алып көмеш медальле булды. Руслан Яруллин Австриядә узган ярышларда плита ябыштыру компетенциясендә иң яхшысы дип таныла һәм беренче урын алучыдан нибары ярты балга гына калыша. Әлеге чемпионаттан Татарстанлылар 14 медаль һәм 2 медальон алып кайтты. Тулырак Инзилә Хусайнова. Плитка ябыштым дип, плейсертән. Җитезлек, тизлек һәм төгәллек плита ябыштыру остасы Руслан Яруллинның төп сыйфатлары әнә шундый. 3 ел буе Тольятти шәһәренә йөреп, тәҗрибәле остаздан плита белән эшләү серләренә өйрәнгән. Диварларны да, идәннәрне дә тышлый белән. Төрле рәсемнәр, катлаулы бизәкләр ясау да хәзер кыен түгел ди. Һөнәри осталык буенча Европа чемпионатында җиңүчеләр өчлегенә керүе моның ачык дәлиле. Big hour компетенция, если икенче компетенция белән карарга, чагыштырырга, то есть каждый миллиметрны туры китерергә кирәк. Так как 1 миллиметр у 1 потерянный балл бара ул. Евроскилс чемпионатының көмеш медале безнең Татарстан егетендә. 6 илдән килгән иң көчле көндәшләр белән ярышу үзе үк зур дәрәҗә. Безнең бу елны соревновательный чертеж бик авыр булмады, так как безнең булды кара ящик, то есть бу чертежны бер кеше белмәде. То есть без бөтен экспертлар, бөтен участниклар, бөтен скорлар только беренче көнне. Беренче урынга бик әз җитмәде. Миңа беренче урынга хәтле 0,6 балл җитмәде. Русланның янәшәсендә тренеры Айрат Вафин миллиметрына кадәр үлчәп эскизлар сызарга, плитәдән рәсемнәр җыярга, иң мөһиме аны тиз һәм төгәл итеп ябыштырырга ул өйрәтә. Минем уйлавымча, ират кешегә 100 төрле һөнәрдә
Демәктән, ул бу һөнәрне хотя белергә тиеш, потому что өйдә, бөтен җирдә кирәк, востребованная профессия бит инде. Чемпионатта катнашу өчен яше чыкканга күрә Руслан киләсе ярышларга бара алмаячак. Аның каравы ул хәзер үзе яңа буын чемпионнар әзерләүгә керешә. Киләчәктә минем укучыларым да алтын медаль иясе булыр дип өметләнә. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. И вы скажете: «Я вижу». Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз». 202-202-8. На предприятие в поселок Левченко срочно требуется менеджер по продажам, кладовщики, грузчики, расфасовщики, водители автопогрузчиков. Телефон 259-04-48. С 6 по 10 октября во Дворце спорта «Модная осень». Приходите за покупками. Спешите видеть! В Казанском цирке с 17 сентября новая цирковая программа «Золотой московский цирк». Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Октябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта көндез яңгыр сибелеп үтәчәк, 10 градус җылы. Республикабызга антициклон тәэсир итә, шуңа күрә һава шартлары уңай саклана, төньяк-көнчыгышта 12 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзилә алмашмыйчан болытлы һава, явым-төшемнәрсез. Алда көннәрдә һава торышы әллә ни үзгәрми ди фаразлы синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта болытлы, төньяктан талгын җил. Төньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә 13 градуска кадәр җылыта, явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн болытлы булачак, температура 10 градус. Халык сынамышлары буенча әбиләр чуагы кыска булса, көз коры килер диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Үрмәүк яфрагының сыгымтасы белән ясалган Гиделикс сыйкчасы ютәлдән бөтен гаиләне дәвалый. Гиделикс ютәлне йомшарта һәм буыннар киеренкелеген киметә. Сиропны яңа туган балаларга да эчәргә була, чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Ос федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда көн болытлы булачак, 13 градуска кадәр җылы, төньяк-көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 79%. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.